Хәзер балалар сорауларга җавап бирик. Ничек уйлыйсыз, кайда мәгълүматны күбрәк алалар? 1нче сыйныфтамы яки 5нчедәме? Дөрес җавап 1нче сыйныфта. Бөтен бала да 1нче класска бармыйча сикереп 5нче класска гына керер иде. Башлангыч белем булмыйча урта һәм югары сыйныфларда укып булмый. Билгеләмәне төшеп калган сүзләр белән тулыландырыгыз. Кеше өчен информация ул алган хәбәрләрнең эчтәлеге. Информация кешенең белемен тулыландыра. Яхшы. Кайсы очракта хәбәрдә билгеле бер кеше өчен информация була, кайсы очракта булмый? Җавап. Кытай телендә сөйләүче кешенең тыңласак, Кытай телен белүче кеше өчен информация була. Инде ул телне кеше белмәсә, бернинди дә информация алмый. Җөмләләр кайсы классификациягә керә? Байкал дөньяда төче сулы иң тирән күл. Мин җирнең кояш тирәсендә әйләнүен беләм, декларатив белем була. Инде мин радиоалгычны ничек җыясын беләм, мин җирнең кояш тирәсендә әйләнүен беләм, процедур белемгә керә. Шуның белән укучылар, дәресебез тәмам. Онлайн мәктәптә киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.